Мосылман динле муллалар, теге укымышлы, үзләренең диннәренә тугры калып, шул үзелек электән таныш булган башкорт җирләренә, хуш күңелле башкорт халкына килеп ылыкканнар, дип миңа Умәр бабай Әүбәкиров дигән Әүбәкир улы шуның дәфтәрләреннән, сөйләүләреннән чыгып беләм инде. Ә мин 32 елгы, яңадан 5 айдан мына 90 тула дип, ананы 80-дә башлаган идем, аны 9 ел үтеп тә киткән. Мына 5 айдан 90 булам ди, Алла белсә. Ана шул Сокутырдан качып килеп, шул ылыкканнан инде юлыкка. Элек аны Юлыкский ям дип йөрткәннәр, почта ташыганнар. Патшаның документларын, чиновникларын Юлыкский ям дип аталган шул тарихта да күренеп кала шулай исем. Шул килеп төшкән диләр инде. Менә башкорт халкы арасында булгач, безнең без телебез дә бозылган. Менә безнең телне юлык теле дип дә куялар ул. Берәр җирдә шулай сөйләшеп торсаң, ә син юлыктанмы, юлыкса сөйләшеп торасың диләр. Шулай итеп үзе бер аерым, я татар түгел, я башкортса түгел сымак, үзенә күрә бер тел бар. Әти-әниләр инде, ниләр шул Казан ягыннан.